Гадәттә татарлар җыелгач бергә шулай шундый кичәләрне, бердәм кичәләрне дәррәү басып, туган тел җырын җырлап тәмамлыйлар иде. Ләкин безнең бүген альтернатив музыка кичәсе, альтернатив концерт дип әйтик. Шуңа күрә ул бүген бераз башкачарак тәмамланыр. Һәм мин бу концертны тәмамлар өчен чакырам сәхнәгә менә Болгар дигән идек, шул Сувар кабиләләреннән килеп чыккан бер кызны, Алинә Давыдованы. Рәхим ит, Алинә. Аялы бик яракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. 70 чакрым якын җир түгел, бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Оренбургдан мамык шәл алдым, алтын тәңкә бирдем жәлләми. Ак калпагым төшердем кулдан, ак калпагым төшердем кулдан. Безнең дус иш белән тулган, алтын тәңкә бик зур мал түгел, бер күрешү үзе әллә ни. Ак калпакның тагылган чагы, ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Ак калпакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы. Я хочу выразить огромную благодарность лидеру православных татар города Москвы Динаре Бухаровой. Она сегодня присутствует в зале. Динара, огромное спасибо. И члену президиума татарской национально-культурной автономии города Москвы. Зур рәхмәтемне әйтәсем килә Тәбриз Яруллинга. Шушы концертны, шушы форумны оештыручы кешеләргә без татарлар бердәм булыйк, бергә булыйк. Бер-беребезне кадерләп, аңлап, яклап, саклап яшик. Без үз-үзебезгә кирәк, үз-үзебезгә генә кирәк. Шулай бит? Шулай. Зур рәхмәт сезгә. Алинә Давыдова. Бердәм булыйк.